Барыгызга да сәламнәр. Без бүген сезнең белән видео обзор ясарга өйрәнербез иң беренче башлангыч дәресенә. Видео ясар өчен безгә әлбәттә үзебезгә җирлек әзерләргә кирәк, дөресрәге матур интерьер. Һәр вакытта да сезнең интерьерыгыз матур булырга тиеш. Ә инде төшергәндә телефонны селкетергә ярамый, кызлар. Туры тотабыз телефонны, якын китерәбез, ерагайтабыз. Ләкин телефонны бер җирдә генә тотабыз, селкетмичә генә. Менә шуларны истә калдырсагыз, сезнең видеогыз тигез форматта чыгачак. Димәк, матур интерьер, тигез форматта телефонны селкетмичә генә төшерәбез һәм сезнең видеогыз озын булмаска тиеш. Және да видео обзор ясарга бер генә продуктка. Аның өчен без капкатны скачать итәбез, инде менә күреп торасыз өстә һәм Faberlic приложениесе бәшебез. Минем очракта мин Faberlicтан патчлар төшерергә булдым. Заказ биргән патчларымны хәзер мин аны эзләп табам. Менә патч дип поисковикта эзлим приложениедә. Миңа кирәкле патч менә ул. Һәм мин аның кирәк булыр бәлки дип картинкасын алам инде үземә. Бер-ике картинкасын да скачать итә аласыз үзегезгә. Кирәк була бит инде ясаганда менә шулай торып. Шулай ук иң мөһим әйбер ул безнең менә патч турында информация. Без күп информация ала алмыйбыз. Менә шулай торып кына мәсәлән разглаживают морщинки дип куям. Мин монда чыгып бетмәсәм дә чыгам инде. Битен төрле ачы булачак. Битен инде төшергәндә керәбез капкатка. Капкатка кердем. Хәзер мин табам шушы продуктны төшергән видеомны. Мисал өчен менә шушы видео, әйме? Менә мин аны төшердем. Хәзер без шушы видеога музыка кушабыз. Әлбәттә, менә бу кадрдагы тавышны бетереп була, кызлар. Аның өчен менә монда кырыйда выключить звук дигән әйбер бар. Мин аны менә сүндердем. Хәзер инде мин сөйли алам, аерым за кадром, яисә музыка куя алам. Әйдәгез, без сезнең белән бу очракта музыка куеп эшлибез. Звук дигәнгә керәбез, звукыга басабыз. Звукыга баскач, монда төрле музыкалар чыга. Шуның арасында мин берсен сайлап алам. Сайлыйм, тыңлап чыгам инде менә шулай. Шуны сайлыйбыз. Ул инде әлбәттә озын була, аны инде безгә кисергә кирәк булачак. Бусы бигрәк тә озын булды әле. Менә шулай итеп куям да, кырыйдан менә шулай итеп алып барып кына кыскартам инде менә шулай итеп. Кырыйдан тотасыз да шулай итеп барасыз кыскартыр өчен. Менә. Булды бу безнең. Хәзер калды. Хәзер безгә бу видеога кирәк сүзләр язарга. Мисал өчен мин бит инде копировать иттем. Хәзер менә текстка керәм. Добавить текстка басам. Вставить. Менә сүзләр чыкты. Сүзләрне болай гына яза аласыз. Яисә менә стиль, эффекты дигән әйберләр бар, фраза дигән әйберләр бар. Мисал өчен стильгә керсәк, монда безнең менә төрле төстәге. Менә мондый төс була ала, мондый төс була ала. Әйдәгез, менә мондыйны сайлыйбыз да, сезнең белән менә шулай итеп куябыз. Менә. Разглаживают морщинки дип яздык әлеме? Аны инде соңрак, так, хәзер. Шулай итеп, кайсы җиргә куясагыз килә, менә шулай итеп йөртә аласыз әле. Ярар. Яңадан чыгабыз да приложениедән керәбез. Приложение Faberlicка. Эффективно устраняет усталость. Башта инде многофункциональный гидролевый патч дип язып куйык, нәрсә икәнен кеше бит инде белергә тиеш. Менә добавить текст шулай ук. Карагыз, менә вставить. Монда күрәсез ничек озын куела, аның өчен без әз генә кыскартабыз инде, менә байтып куйга әле без аны. Многофункциональный. Менә шулай итеп кул белән инде әзрәк якынайтасыз, кызлар. Кул белән шулай итеп кыскартырга кирәк булачак сүзләрен. Редакторскка басаласыз менә дорожка тора, әйме? Менә шулай. Үзгәртә алабыз яңадан стильгә кереп, без әле үзгәртә дә алабыз аның башка төсләргә инде. Теләгән очракта менә стиль, ана сары төскә әйләнә ул, мондый төскә әйләнә инде. Анысын инде обводкасы да бар аның әнә. Үзегез карыйсыз, сезгә ничек ошый, кызлар. Менә монысы инде авыр түгелдер дип уйлыйм. Ярар, бу безнең шундый мисалда калсын, яисә кызыл булып торсын. Менә шулай итеп эшләдек. Разглаживает морщинки дидек, әйме? Хәзер тагын берәр сүз алыйк инде. Эффективно устраняет признаки усталости. Менә копировать итәбез дә, яңадан керәбез. Добавить текст. Куйдык текстны. Стильгә керәбез, инде төс кирәк, яисә шуны дәвам итәсез. Шулай ук чыгачак ул. Менә эффективно устраняет признаки усталости. Тагын нәрсә язабыз? Менә 15 минут в день и кожа свежая. Шул сүзләрне язабыз, әйдәгез. Менә добавить текст. Монда күрәсезме, озын булып чыга, шуңа күрә строкаларны әзрәк шулай аскарак төшереп җибәрәбез булаларны. Менә свежий аста булсын. Менә шулай яздык. Һәм һәр вакыт, кызлар, номер телефоныгызны язырга унытмагыз. Менә заказ кеше видеогызны карагач, кайдан кемнән алырга икән белергә тиеш. 8904660 93 82. Менә яздым да куйдым үземнең номерымны. Һәм шулай ук өстә язасыз, оформляю скидку 20% дип тә. Языгыз, кызлар, видеоларыгызга куегыз 20%. Менә. Шулай исемегезне дә язып куясыз, инде сезгә ничек җайлы. Моны инде мин гади юл белән аңлаттым сезгә. Төрлечә эшләргә була. Менә шундый видео килеп чыкты, хәзер бергәләшеп карыйбыз.
Бу гади мисал булды безнең. Хәзер без аны саклап куябыз. Хәзер инде ашыкмыйча гына безнең килеп чыккан видеоны карыйбыз.